Рәшид Вахапов исемендәге иҗтимагый фонды милли моңнарны саклау, татар җыры сәнгатендә яңа офыклар ачуны дәвам итә. Шул максаттан икенче яңа татар җыры конкурсы уздырыла. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Конкурсның максаты татар эстрадасын камилләштерү, татар җырчыларының репертуарын баету, яңа заман авторларын таныту, киләчәк буыннарга сыйфатлы иҗади мирас калдыру дип белдерде Рифат Фаттахов журналистлар белән оештырылган очрашуда. Шактый фонда хезмәтләр килде, безнең экспертлар комиссиясе эшли башлады. Шуңа игътибар итәсем килә, быел килгән җырларның, әсәрләрнең сыйфаты күпкә югарырак, димәк, катнашучылар инде җаваплырак карый башлады. Әлеге бәйгедә яшь һәм география шикләнми. Конкурс Татарстан президенты һәм мәдәният министрлыгы ярдәме белән оештырыла. Гомуми приз фонды 2 миллион сум. Конкурс 2 номинациядә үтә. Иң яхшы татар җыры, иң яхшы балалар җыры. Җырлар бары тик татар телендә кабул ителә. Һәр катнашучы 2 номинациядә бердән алып 3 әсәргә кадәр юллый ала. Гаризалар 2021 елның 20 ноябренә кадәр кабул ителә. Озилә Батырханова, Искәндәр Гыймалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.